Көннәрдән бер көнне 1500 кәфир Дар-ын Нәдвә дигән урында утырырлар иде. Әбу Җәһл дә анда була. Әбу Талибны чакырып китерделәр һәм: "Я Әбу Талиб, Мөхәммәд әйткән сүз нинди сүздер? Әгәр Мәҗнүн булса, аның чарасын табырга кирәк. Әгәр акча дисә, бирергә кирәк. Әгәр кыз дисә, күңеле теләгән кызны алсын, бирербез. Тик бу сүзне күп сөйләмәсен", дип әйттеләр. Әбу Талиб моңа: "Мөхәммәдне китереп, үзеннән сорыйк", дип җавап бирде. Шуннан соң Мөхәммәд саллаллаху галейхи ва сәламне чакырып китерделәр. Мөхәммәд саллаллаху галейхи ва сәлам килде. Ул кәфирләрне күрде. Һичберсенә сәлам бирмәде, һичберсенә илтифат итмәде. Бу кадәр халыкны баса-баса китте, һәммәсеннән югары чыкты, утырды. Әбу Талибка: "Ушбу эш пәйгамбәрләргә килешмәс. Әввәл сәлам бирмәде, бу кадәр халыкны баса-баса кичте, картларга хөрмәт күрсәтмәде, картлардан югары чыгып утырды, олыларыбызны ригая кылмады", дип әйттеләр. Әбу Талиб: "Мөхәммәд әйтәдер ки, җирдә вә күктә миннән артык бер кем юк. Һәм әйтәдер ки, мин хаклык үзәрендә. Сез ялгыш юлда", ди. "Шуңа күрә бер кеше кем биредә вә күктә аннан артык кемсәнә булмаса, барча кешедән югары утырса, гаҗәп булмас. Шулай ук бер кеше хаклык үзәрендә булып, азгыннарга сәлам бирмәсә, гаҗәп булырмы", диде. Кәфирләр: "Ул Мөхәммәд бу дәгъваны кылса, Муса пәйгамбәр Фиргавенга күрсәткән кебек, безгә бер галәмәт күрсәтсен. Шуннан соң аның сүзенә инаныр идек". Шулай итеп, пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва сәлам алардан: "Ни телисез?" дип сорады. Дар-ын Нәдвә янында бер таш бар иде. Кәфирләр аңа су түгә торган булалар. Алар: "Я Мөхәммәд, Тәңреңнән телә ки, ушбу таш ярылсын, эченнән бер агач үссен. Биеклеге бу үй кадәрле булсын. Яфрагы төрәнеш, ягъни әфлисунга охшаган әче җимеш кебек булсын. Җимеше төрәнеш кебек булсын. Балдан татлы булсын, майдан йомшак булсын. Ул җимешне күзсез кеше ашаса, күзе ачылсын. Саңгырау булса, колагы ишетсен, телсез булса, сөйләсен", дип әйттеләр. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва сәлам бер сәгать бу хакта уйланды. Шул вакыт Җәбраил галейһиссәлам килде. Вахи китерде һәм: "Я Мөхәммәд, Аллаһ Тәгалә сиңа сәлам җибәрде. Шулай ук боерды ки, Адәм белән Хаваны яратмастан борын 2000 ел элегрәк алар сораган агачны яратып, бу таш эчендә яшергән идем. Бу кәфирләр синнән бу мөгъҗизаны сорарлар дип шулай эшләдем", дип әйтте. Моннан соң пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва сәлам шат булды. 2 рәкъәт намаз укыды. Аннан соң кул күтәреп дуга кылды. Аллаһ Тәгаләдән хаҗәтен сорады. Кулы белән ул ташны басты. Таш ярылды. Эченнән алар сораган кебек агач үсте. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва сәлам буе булды. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва сәлам: "Дар-ын Нәдвә буе булсын", дип сорадылар, диде. Агач телгә килеп: "Я Расулуллаһ, рөхсәт бир, үй түбәсе буенча озаям", дип әйтте. Пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва сәлам: "Рөхсәт", диде. Бәс, агач озайды. Түбә белән бер тигез булды. Җимеш бирде. Аны ашаган һәр зәгыйф кеше шифа тапты. Кәфирләр: "Я Мөхәммәд, әйт, икәү булсыннар. Берсе янә таш эченә кереп күренмәс булсын. Икенчесе синең пәйгамбәрлегеңә иqrar итсен", дип әйттеләр. Шуннан соң пәйгамбәр саллаллаху галейхи ва сәлам ишарәт кылды. Агач 2гә аерылды. Берсе таш эченә кереп күренмәс булды. Икенчесе аваз белән: "Әшһәду ан ла илаха илляллаһ ва әшһәду ан Мөхәммәдән габдуһу ва расулуһ", диде.
Аннан соң кәфирләр: «Я Мөхәммәд, әйт, бу агач янә таш эченә кереп күренмәс булсын», дип әйттеләр. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху галейхи вәссәлам ишарат кылды һәм агач таш эченә кереп юк булды.